Тормыш шулай кырылган, Ходай бабай безгә пардар ебәргән. Осрашындар, табышындар, яратышып кавышындар, бәхеттәре үз кулында тигән. Той, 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 тәбирәңде асып куй, той коты керһен һәрбер өйгә. Той, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Той, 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 тәбирәңде асып куй, той коты керһен һәрбер өйгә. Той, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Йөрәкһезде фәрештәләр сораштырган, йондызлар һаваларда кавыштырган. Мөхәббәтне каклагып, бәхеттәрне югалтмагып, гомер юлын бергә тигез атлагып. Туй, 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 тәбирәңде асып куй, туй коты керһен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Туй, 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 тәбирәңде асып куй, туй коты керһен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Йөрәк тормыш шулай кырылган, Ходай бабай безгә пардар ебәргән. һин минеке янем тиеп, Мин һинеке ярым тиеп, яшәгез һөеп һөеп дигән. Той, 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 тәбирәңде асып куй, той коты керһен һәрбер өйгә. туй, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Той, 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 тәбирәңде асып куй, той коты керһен һәрбер өйгә. Той, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Той, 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 тәбирәңде асып куй, той коты керһен һәрбер өйгә. Той, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге